Xeyirli gün Nayla xanım, isənmisiniz? Xeyirli gün, isənmisiniz? Rəxim etdiniz sizə mənə bu motor şəşək beyləmlərin güzel xanımğa бүlə getirgə. Yubileyiniz bilən sizni şün көңілдән təbrik etəbiz. Rəxim etdiniz. Rəhmət, rəhmət. Big zor rəhmət ixtibarınızға. Nayla xanım, hər irtəğinizni siz ulığınızın şaltıratığından başlayıb. Әйткән идегез үзегез шулай. Бүген Фәрит шалтыраттымы үзегезгә? Шалтыратты. Ул шалтыраткач кына мин тыныч кына яши башлыйм. Аның тавышын ишеткәч, аның киңәшләрен, гел минем өчен борчыла. Аллага тапшырдык. Көн шуның белән башлана минем. Шуны көтеп торам инде мин. Беренче адымнарын артистка Найла Гәрәева ничек атлады? Менә бу театр сезне ничек каршы алды? Ул вакытта әле 60-нчы еллар, мин әле 2нче курста укыйдым. Мине режиссер Рифкат Бекчентаев «Беренче мәхәббәт» дигән Хайвахитның әсәренә Рахила ролен алды. Менә бу минем театрда беренче чыгышым иде, беренче ролем иде. Шулай итеп, мин аннары укып бетергәч инде тагын эшли башладым. Театрда инде, Аллага шөкер, 60 ел шушы яраткан йортым дип әйтер идем. Театрымда, Аллага шөкер, бүгенге көнгә кадәр эшләп, уйнап, театрда эшләмиләр, театрда яшиләр, театрда уйныйлар. Найла апа, менә беренче мәхәббәт дип әйттегез. Рәфкать абый вакытында сезгә язу калдырган шушылай минем акыллы студенткама дип. Әйе. Булачак акыллы артистка дип язган ул минем альбомда. Булачак акыллы артистка. Һәм сез дә шуның белән килешәсез, артист кеше акыллы булырга тиеш дип әйтәсез, шулай бит. Ә менә бу талант ягыннан караганда, менә бу акыллы артист һәм талантлы артист. Алар икесе бергә бара алалармы? Икесе дә бер-берсен тулыландырырга тиеш. Акыллы әсәрне эшләгәндә, әлбәттә, күп нәрсә акылдан тора. Уйнауда таланттан тора. Менә алар икесе бергә тәңгәл туры килсә, тамашачыга барып җитә синең уйнаган образың, синең катнашкан спектаклең. Халык кабул итә. Ә сез һәрбер ролегезне дә яратып башкардыгызмы? Яратмыйча рольне башкарып булмый. Шуңа күрә яратып, үзең итеп, җитешмәгән якларында аклап, аңлап, нинди кешесең бу? Ниндирәк роль, ниндирәк образсың бу? Аны әлбәттә яратырга, якынайтырга кирәк үзеңә. Шул вакытта гына җиңеп чыгып. Димәк, артист күпмендер дәрәҗәдә психолог та булырга тиеш булып чыга, шулай бит? Тиеш кенә түгел, булырга тиеш психолог. Психолог, чөнки эшләгән образлар ал бит инде кешеләр, кешенең төрле табигаты, төрле холкы, аны аңларга кирәк. Чыннан да психолог булырга кирәк. Гомумән тормышта психолог булу кирәк. Кешене аңларга кирәк. Гел кешене гаепләп кенә, кешедә нинди дә җитешмәгән якларын эзләү генә түгел, ә аның сәбәпләрен, аны акларга, аны аңларга кирәк күбрәк. Моның өчен психолог булырга кирәк, әлбәттә. Тормышта да, сәхнәдә генә түгел. Һәрбер эштә акыл кирәктер дип уйлыйм инде. Тормышта да, эшләгән эшеңдә дә акыл белән эш итәргә кирәк. Менә йөрәк белән эш итсәң, ул авыррак була. Әйтәләр бит, йөрәк белән яшәгән кешегә бик авыр була. Шуңа күрә күбрәк акыл белән яшәргә кирәк. Күп нәрсәне аңларга, күп нәрсәне аңларга тырышырга. Менә ул вакытта җиңелрәк була. Хәтта килешмәгән якларны да ничектер аклап, аңлап яшәсәң, кешеләрне яратсаң, кешеләрдә гаеп эзләп түгел, ә кешене яратырга кирәк. Кешене аңларга тырышырга кирәк. Ул вакытта синең яшәвең дә җиңелрәк була.
дусларың да күбрәк була. Кешенең язмышы бит үзеннән генә тормый. Кешенең язмышы синең тирә-ягыңда, синең яныңда булган кешеләрен белән бара тормыш. Менә миңа ул яктан бәхет елмайды, минем янымда гел яхшы кешеләр булды. Миңа ярдәм итеп, мине аңлап, минем язмышымны дөрес юлга җибәреп. Мәхәббәт яшәр өчен көч бирә дип әйткән идегез сез бер әңгәмәдә. Тормышта иң кирәкле нәрсә мәхәббәт. Ана булу мәсәлән, анык бар бер мәхәббәт. Ана булу да мәхәббәттән тора. Чөнки мәхәббәттән туа бит бала. Баланың анасы әлбәттә инде мәхәббәт белән яшәргә тиеш. Балага да, туганнарга да, иренә дә, кешеләргә дә. Шул вакытта сине дә яратырлар. Яшәр өчен кеше сине яратырга тиеш бит. Шуңа күрә мәхәббәт ул тормышта төп нигез булып тора. Мин үзем шулай дип уйлыйм. Күп кенә малайлар ролен башкарып дип укыган инде мин берсендә. Менә бу малайлар ролен башкару сезгә шул ук менә психологик яктан алсак, тормыш иптәшегезнең, улыгызның һәм аныгызның аларның менә холкыларын аңларга, аларның психологиялар аңларга ярдәм иттеме тормышта? Малайларның гомумән табигатен аңларга кирәк. Малайлар, балалар бит инде алар, малайлар дисез битсез, ирләр түгел. Балалар алар бик табигый, бик үзенчәлеклеләр инде алар. Алар ничек дип әйтим, риясыз, алар инсафлы балалар, алар әле бозылып бетмәгән, алар әле тормышка ул хәтле төпләп аяк басмаган. Малайларны уйнарга гомумән яратадыр бик. Нишләптер үзе уйнау ул, менә уйнау бит инде, уйнауга кырылган малайларны уйнау. Ул күбрәк уйнауга кырылган. Менә Азат спектаклендә уйнадым инде малайны инде мин. Шуңа күрә ирләрне аңлау ансы икенче төрле инде. Нәкъ бала кебек алар теге чисталык бар, софлык бар менә. Балада булган. Менә сез әйткән әйбер, менә балаларны бәлки уйнаганга күрәме, балаларны уйнарга жаратканга күрәме, мин ирләрдә дә менә шул балалык сыйфатларын жаратам, чөнки алар теге чиста, соф, әле тормышка теге бөтенләй бирелмәгән, ни булып, үзе булып яшиләр. Сез искиткеч Гүзәл ханым, һәр вакытта да зәвык белән киенәсез. Һәм минем белгәнемчә, бу сезгә әнигездән килгән. Ул нигә матурлыкка мөкибән иде. Безнең өйдә бөтен әйбер матур иде. Менә ул үзе тегәдер. Алган әйбергә ниндидер бер матур нәрсә эштәп куядыр ул. Яки ниндидер бер бантик бәйләп, яки ниндидер бер таш нитеп. Менә миңа беренче экзамен театр мәктәбенә экзаменга барганда ул миңа күлмәк теккән иде. Үзе күлмәк теккән иде. Менә төне буе итәген тигезләп, нитеп ул вакытта ситцевый теге клеш күлмәкләр чыккан иде. Әни менә инде мин артистка булгач, гел миңа тырышадыр бурычка булса да әйбер алырга, матур әйбер алырга. Менә гел мине матур киендерәдер, син артистка, син матур киенергә тиеш дип әйтәдер. Мен тәмәни бит акчам юк. Табабыз, акчаны бурычын түләрбез. Ә менә бу әйберне алырга кирәк. Иң беренче чыккан япон свитерлары, иң беренче чыккан итальян туфлилары, иң беренче чыккан эчке ниләре, күлмәкләр. Әни бөтенесен ул вакытта минем әни кинотеатрда эшлидер, кинотеатр Вузовецта. И бөтен кибетчеләр аңа билет театрга, кинога ул вакытта кино бик ни иде, дефицит иде кинога билет алу. И шунда бөтен кибетчеләр аның дуслары иде. И шул кибеткә килгән яңа әйберләрне гел аңа китерәләр иде. Әни миңа алып, шуларны киендерәдер. Ул вакытта театрда мин киенгән кеше кебек юк иде. Гел шаккаталар иде. Каян син моны алдың? Ничек син моны алдың? Бер заман тун, кәҗә туны бурычка кирип, кәҗә туын сатып алды миңа. Әни, син тун киеп йөрергә тиешсең. Ул вакытта әле театрда бер кеше тун кимидер. Ул вакытта не уйныйдыр, кас уйныйдыр.
бурычлар касса артистлар белән инде менә кемнең чираты җиткәч, шул кешеләрне җыеп, акча җыеп, ул вакытта Равил Шарафиевтан алып торган иде, мин хәтерлим акчаны шул кәҗә туны сатып алыр өчен. Нинди тун инде ул кәҗә булмаган, акча булмаган килеш, нинди тун инде ул дип миңа шул барыбер биреп, икенче ел инде минем чират иде акча. Шулай итеп, менә әни мине бик зауклы кеше иде ул. Ул минем һәрбер премьерга ниндидер бүләк бирәдер. И шул бүләктә гел язадыр. Я гарәпчә, я русча язадыр. Теләкләр теләп. Менә беренче мәхәббәт спектакльнең премьерасына миндә әле менә шундый бер сувенир бар. Ике ир белән бер кыз бийләр. И шунда язылган беренче мәхәббәт премьерасы белән сине балам котлыйм дип. Сәнгатькә тугрылыклы бул. И русчаннары не изменяя искусство дип менә. Шанасызмы? Менә әнием минем шундый. Мин хәзер Фәриткә дә тырышам премьерга, ниндидер бер премьера белән котлап, ниндидер бер бүләк итү, истәлекле бер бүләк итәргә дип тырышам. Бездә бер традиция булган инде шулай дип. Менә әнидән шундый нәрсә заук калган әнидән. Бер театрда улыгыз белән хезмәт итү. Менә бу ничек? Миңа калса бу бер яктан карасаң зур бәхет кебек шулай бит. Үз балаң режиссер булу, янәшәңдә үзенең киңәшләрен сез аңа бирә аласыз, ул сезгә бирә ала шулай бит. Икенче яктан караганда үтә дә ничектер тәләпләр арта кебек. Тәләпләр түгел. Борчу арта. Шатлык белән бергә борчулы да бар. Менә ничек җигем чыгар, ничек куяр, исән саулыгына булсын. Ул бит әле режиссер эше бит ул бик котлаулы эш, бик сорый торган кыюлык, батырлык сорый торган эш. Шуңа күрә бер караганда сез дөрес әйттегез. Бер караганда әйбәт тә инде, рәхәт тә инде. Икенче яктан аз гына авыррак та. Бер шу ягыда бар инде. Ана кеше бит гел бала өчен борчыла инде. Күз алдында булгач, бергә бер эштә эшләгәч, бигрәк тә күз алдында булгач, бигрәк тә инде бөтен нәрсә ачык күренә, бөтен нәрсә өчен борчыласың. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Иң кирәкле бер исән сау булсын дисең инде. Иң кирәкле бер исән сау булсын. Алла үзен ярдәменнән ташламасын. Мин сезне сезнең оныгыз кичерәк чакта еш кына музей залларында очрата идем. Мин аны музыка мәктәбенә бирдем иң башта, 5 яшьтән үк йөртә башлады. Музыка мәктәбен битерде ул. Хәзер ул бөтен нәрсә музыка белән шөгыльләнә, бөтен инструментларда уйный. Менә иң беренче шул булды минем аңа ничек дип әйтим инде игътибарым. Аңа каядыр музыка бит ул, музыка белән шөгыльләнгән кеше дөньяда ул ямсыз була алмый. Ул матур була, ул акыллы була. Ул дөньяны музыка кебек кабул итә. Ул бөтенләй икенче төрле кеше була, музыка белән шөгыльләнгән, музыканы яраткан кеше. Аннары инде гомумән мин аңа бармаган җир калмаган иде. Бөтен җиргә аны йөрттем инде. Ул театрга дисеңме, оперный театрга дисеңме, ул циркка дисеңме, ул вот беренче тапкыр монда Кабан күлендә неләр катерлар йөри башлады бит. Иң беренче шунда мин аны утыртып Кабан күленә йөреп чыктык. Менә хәзер искә төшә инде. Мин анда калмады бармаган әйбер. Бөтен яңалыкларны мин аңа сеңдерәдерим. Һәм әлбәттә гел татарча сөйләшергә тырышадырым инде. Аннары Тукай ниләрен укыдырым, туган җырларын, Тукай шигырьләрен аңа. Менә аз гына ул вакытта минем ул хәтле театрда эшем юк иде. Мин бөтен тормышымны аңа багышлаган идем. Гел аның белән генә яшәдем мин. Менә чөнки үземнең балама Фәриткә ул вакытта ул хәтле игътибар булмыйдыр, чөнки без айлар буе гастрольләрдә йөридек. Ул апалар, әниләр карыйдыр аны. Нигә лагерьләргә җибәрәдерем, нитәдерем. Амында инде мин менә үземнең улыма бирә алмаган бөтен көчемне, бөтен игътибарымны оныгыма юнәлттем. Әйтәләр бит баланың баласы балдан да татлы диләр. Менә шул нәрсә каядыр үзенең нәтиҗәсен Алла бирсә бирер дип уйлыйм. Сез беләсезме кайсы яктан да бәхетле? Сезнең өчен махсус рольләр дә бит языла. Шулай бит менә бу. Юк, махсус роль язылган. Менә бу Хәлимә роле ул махсус сезнең өчен түгел? Хәлимә? Ну бу юбилейга язылган иде. Бабайлар чуагы. Анда махсус миңа язылган иде. Матур роль бит шул. Мин үзем аны сораган идем Илгиздән, мен әйтәм, Илгиз,
миңа юбилейга шундыйрак менә Диләфрүзгә бер кияү кебек менә шундыйрак бер әсәрме әйтәм, бабайлар бер дүрт бабай артыннан йөрсен әле дип, шундыйрак дип киңәш биргән идем. И шуны ул Аллага шөкер, аңа бик зур рәхмәт. Шуны инде төпләп, нитеп, миңа ничектер игътибарлы булып, шул әсәрне миңа багышлады инде. Иң кадерлесе, минем белән бергә иҗат иткән, минем чор бергә эшләгән чор артистларым, шул ук инде Ринат Таҗи, Азгар Шакиров, Равил Шарафиев, Дунаев, Наил Дунаев. Алар минем бергә, без бергә театрда гомер иҗат иткән кешеләр бит без. Менә шуның белән миңа кадерле ул. Исән сау булып, бу яшькә җитеп театрда уйнау, ул бик зур бәхет. Бик бу яшькә җитү, ул үзе зур бәхет, Ходай тарафыннан миңа биргән бик зур бәхет. Һәм дә ки без бергә, Ринат та, Равил да, Азгар да барыбыз да бергә театрда әле эшләп, уйнап ятабыз әле. Үзем сайлаган юлны җиңеп чыктым. Мин канәгать үзем, Аллага шөкер. Ул үзе зур бәхет, үзеңне бу тормышта табу, үзеңне югалтмау, үзең булып калу, ул бик зур нәрсә бу тормышта. Бик зур бәхет. Безгә менә бүген бәхет булды сез белән очрашу. Бик зур рәхмәт сезгә бу әңгәмәгез өчен. Тормыш авыр булуга да карамастан, менә ризалык бирдегез безнең белән шулай әңгәмә кырырга. Без сезгә чын күңелдән озын гомер сәламәтлек телибез. Мин дә сезгә, миңа шундый игътибарлы булуыгыз, миңа вакыт табып шулай кешеләр белән бергә килеп, минем бәйрәмемне уртаклашу, минем өчен бу бик зур, үзе бер зур бәхет. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Исән сауына эшләгез. Безнең татар телевидениесе яшәсен. Менә сезнең кебек кешеләр күтәрсен ул мине. Миллилек, татарлык, үзебезнең телебезне сакларга, бу сезнең өлешегез дә. Шуңа күрә сабырлык белән, тынычлык белән кадереңне белсеннәр, эшләгән эшегезнең нәтиҗәсе булсын. Барыбыз да исән сау булып, сынауларны үтәргә